Хәерле кич. 15-21 май атнасында бөтен дөнья гипертония белән көрәш көне уңаеннан кан басымы күтәрелүне профилактикалау чаралары уздырыла. Барыбызга да кагыла торган тема, чөнки 30 яшьтән узган һәр кемгә таныш күз аллары караңгыланып китү, хәл булмау кебек симптомнар шул якка ишарәле дип санарга күнеккән бит инде без. Андый халәт ни дәрәҗәдә куркыныч, нормаль кан басымы нинди булырга тиеш һәм иң мөһиме һава торышына карап та сикереп торучы кан басымын йөгәнләү мөмкин эшме? Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыр дәвамында сез үз фикерегезне тимәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмә билгесе. Бүген без кан басымы турында сөйләшәбез. Нәрсә соң ул кан басымы? Иң беренче чиратта шуны ачыклыйк әле, Марат әфәнде. Һәм аның күрсәткече нәрсәләргә бәйле? Безнең ирек типкәндә, безнең камералардан кан тамырларына куып чыгарыла. Һәм ул шушы басым кан тамырларына ясый торган басым инде кан басымының кан басымы дип атала. Безнең менә ирек типендә ул систол дип атала. Ул димәк шушы югары кан басымы систолический давление дип атала безнең. Кан җылыткан вакытта безнең бер кан басымы әлбәттә кала ул кан тамырларда. Менә бу кан җирәкнең ял итүе диастол дип атала безнең. Һәм менә бу астагы давление диастолический давление дип атала. Менә шушы давлениеләрне без үлчәп инде кешегә әйтә алабыз, бу нормаль давлениеме, әллә бик үк дөрес булган давление. Аның күрсәткечләре нәрсәгә бәйле соң? Мәсәлән, кемнеңдер югары, кемнекедер түбән. Күрсәткечләре бәйле җирәкнең эшләү белән һәм шушы кан тамырларының нинди торышы белән. Безнең менә кешенең яше арткан сайын аның кан тамырларының менә бу эластичность дип без әйтәбезнең кими. Шуңа күрә җирәк бер телегенә эшләп торса да, әгәр сопротивление арта икән кан тамырларының эластичности кимегәч, шуңа күрә кан тамыры уже менә беренче сәбәп кан басымының артуы. Biz менә шарны тутырган йомшак шар булса, без җиңелгән тутырабыз. Әгәр каты шар булса, анарга кич куйга кирәк. Әлбәттә, шушы күп куйган сайын безнең давление югарырак күтәрелә. Һәм инде җирәк эшли, безнең җирәкнең арта массасы, теге спортсменнар үзләренең мускулларын тренировать иткән кебек, безнең җирәктә шулай аны арта башлый. Җирәк арткач, аның уже эшләүдә начарлана, безнең клапаннар бар җирәк эчендә, ул клапаннар киңәеп, алар уже тотмый башлыйлар. Менә шушы бер-берсенә бәйләгән сәбәпләр бер-бер артлы безнең килеп чыгып торалар. Монда гомумиләштереп әйткәндә, без кан басымы дигән вакытта шул исәптән йөрәк һәм кан тамыры системасы һәм шул системаның чирләре турында да әйтә алабыз. Тапшыруга кирип киткәнче, үзара сөйләшкән вакытта Айдар әйтеп узды, бу инде шул дәрәҗәдә тапталган, шәйнәлгән тема дип, инде күпме әйтәбез, күпме сөйләшәбез бу турыда дип, ләкин җәмәгать менә кулны йөрәккә салып әйтәм, менә нәкъ шул йөрәк турында сөйләшәбез дә, кан басымы турында мин бер нәрсә дә белмим. 120-гә 80 булырга тиеш икәнен беләм мин аны. Анысы да әле ничә яшькә карап үзгәрә торгандырмы, юктырмы, шуның белән бетте. Күтәрелсә, аспирин нәрсәмә эчәргә кирәк, төшкән вакытын бөтенләй хәтерләмим анда. Мәсәлән, Ринат әфәнде, ни өчен шул дәрәҗәдә кан басымы дип кенә карыйбыз? Әй күтәрелгән икән, каты шәй эчим әле. Яки төшкән икән, каты шәй эчим әле, күтәрелеп китмәсме икән? 50 грамм коньяк җибәреп куйым әле, көйләнеп китмәсме икән? Шундый гына бит инде мөнәсәбәт. Ни өчен шундый әһәмият бирмәү бар икән ул? Бүгенге сезнең тапшыру бик мөһим проблемага багыла. Менә мин берничә сон әйтеп китәсем килә, иң башында үземнең чыгышымның. Дөньяда бүгенге көндә 1 миллиардтан артык кеше шушы кан басымы югары белән авырый. 1 миллиард. Ул бөтен халыкның дөньяда яши торган 20%-на якын. Чөнки 2023 елның 2023 елның 1 январына bütün dünyada 8 milyar 190 milyon kişi yaşay. Bu son yıldan yıl kimi? Ama da mene bugün günde şulay. Hem bu avrudan yıl sayın dünyada 10 milyondan artık kişi öle. 10 milyondan artık kişi öle. Mene Covid buldu bit. 3 yıl boyu Covid'dan intiktik. Әле хәзер менә пандемия бетте дибез, әмма дә барыбер да әле бу авыру бетте дип әйтергә ярамый, ул тиз генә бетәчәк тә түгел. Менә андагы сон белән шушы кан басымының югары булуы булган кешеләрнең сон чагыштырып карыйк әле.
Менә 3 ел булды пандемия коронавируска. Шушы 3 ел эчендә дөньяда 668 миллион кеше авырды ковид белән. Шуның 6 миллион 700 меңе үлде. 1% була. Әгәр дә шул 6 миллион 700 мең 3 елга бүлсәк, 2 миллионнан артыграк була. Моны нәрсә өчен әйтәм? Кан басымы югары булган аркасында ел саен 10 миллион кеше үлә. Ковидтан үлде 2 миллионнан артыграк. Менә шулай итеп чагыштырып караган чиракта да бу авыруның шул кадәр дә куркыныч икәнен сиздерер өчен әйтәм мин бу сүзне. Ничегрәк тора безнең Россиядә бу хәл? Кызганычка каршы безнең Россиядә бу хәл русча әйтсәк катастрофический. Чөнки безнең илдә менә бүгенге көндә 146 миллионнан артыграк кеше яши. Шуның 44%-нан артыграгы кан басымының югары булуы белән авырый. Бу 62,5 миллион кеше дигән сүз. 62,5 миллион кеше. Илнең яртысы бит инде бу. Юк, 146-ның 62-се яртысы ук булып бетми. Шуңа күрә, менә сез башлаганда әйтеп киттегез, хәтта балалар да авырга юк, балалардан башка дип. Кызганычка каршы, соңгы елларда балалар да авырый. Дөньяда дөресен әйткәндә бүтән авыруларда яшәрә. Шул инсульт, шул инфаркт, олар беренчедән бәйле шушы кан басымының югары булуы белән. Чөнки аның сәбәбе булып кан басының югары булуы тора. Беренче сәбәбе. Менә балалар беренче теге кичкене яшьтәге мәктәп балалары где кайда бер 8%-тан 10%-ка кадәр шушы балаларның яшьтәге мәктәп балалары шу кан басымы югары. Инде теге олорак яшьтәгеләре, орта мәктәптә укый торганнар, аларның бу процент үсә 17,5%-ка кадәр. Ринат әфәнде, сез менә шир дип әйтәсез. Бераз сәеррәк ишетергә, кан басымы күтәрелгән икән дип кенә әйтәбез бит инде, үлчәп карагачта. Әйтшеп киткән икән, күтәрелеп киткән икән дип кенә әйтәбез. Димәк, кан басымы югары икән, бу кеше ширле, аңа дәваланырга кирәк. Аңа больничный алырга кирәк, белмим, аңа тынычлык кирәк дигән сүз. Әгәр дә хәзер профилактика турында хәзер бераз может быть соңрак сөйләшербез. Ничегрәк әйтеп, аны икегә бүләргә кирәк профилактиканы да. Беренчесе, бу сез кешегә диагноз куйганчы профилактика белән шөгыльләнергә кирәк. Әле кешенең кан басымы нормаль вакытта. Кан басымы бит ул, менә әйтергә кирәк, сез 120-гә 80 нормальный дисез. Иң оптимальный дип атала инде ул. 120-дән кимрәк, где-то 110-нан 120-гә кадәр систолический, ягъни йөрәк кысылган вакытта куып чыгара торган канның басымы булырга тиеш. Где-то оптимальный булган вакытта 110-нан 120-гә, диастолы дигәне сансы йөрәк мускуллары ял иткән вакытта бүтән тәннән кан җыела йөрәккә. Ансы булырга тиеш 80-нән түбәнрәк, 75, оптимальный. Нормальный, сүз дөрес әйтәсез, нормальный давление кешенең кан басымы 120-гә 80. Моны бүтән кешедә ни өчен шулай дип уйлый. Менә мин Ринат абый, менә сез профилактик чаралар турында әйтеп киттегез, бәлки менә Сирина ханым дәвам итәр. Нинди яшьтән башларга кирәк безгә профилактик чараларны? Профилактик чараларны без 18 яшьтән алып 39 яшькә кадәр булган пациентларны чакырабыз диспансер күзәтүләргә. Алар 3 елга бер тапкыр үткәрелә. 40 яшьтәнге пациентларга без ел сайын үткәрәбез бу профилактик чараларны, диспансер чараларны. Шушы вакытта давлениега игътибар итәргә кирәк. Яшь айырмаларына карап давление бүленә. Безнең 120-дән алып 129 систолический давление һәм
80-85 ул диастолический давление, бу нормаль давление безнең санала. Һәм аннан соң югары давление дип санала инде ул безнең 130-дан 139 һәм 90-нан 85-тән 89-га кадәр төркемеш баганасының 80-нән 85-тән 89 миллиметрына кадәр. Һәм аннан соң степеньлап китә инде безнең степень артериальный гипертония була. Менә без югары кан басымы турында гына сөйләшәбез. Түбән кан басымы булганда кеше өчен бу зыянмы, ничек? Ринат абый, кабат сезгә әйләнеп кайтабыз. Түбән булганда ничегрәк? Куркырга сәбәп бармы? Кан басымы түбән булу ул югары булганнан да безнең табиблар өчен кыенрак. Чөнки аны күтәрергә бик авыр. Аны кирәкме соң күтәрергә? Аны кирәкме соң күтәрергә? Бу бик дөрес сорау. Аннары соң кан басымы менә кешенең югары ди. Менә әйтик, кешенең кан басымы 180-гә 95 булсын ди. Һәм шул кан басымы белән кеше яши. Ул атала инде адаптируется организм. Организм шуңа күнегә. Һәм ул түбән булган вакытта да күнегә шушындый кан басымына. Әгәр дә шул менә сезнең кан басымыгыз әйтик 90-га 55 булып, сез үзегезне яхшы хис итеп яшисез икән, әгәр дә сезнең ул кан басымын 100-гә 10-га күтәреп, тегесе диастолическийны 85-кә күтәрсәк, сезнең организмыгыз моңа ияләшмәгән була. Шуңа күрә сез үзегезне начар хис итәргә мөмкин. Ул менә бүгенге көндә кан басымы югары булганнан дәвалау өчен препаратлар бик күп. Менә күтәрер өчен берничә генә бармак белән генә санарлык. Шуңа күрә аның сәбәбе менә кан басымы дибез бит инде, югары кан басымы. Моны шулай ук икегә бүләргә кирәк. Эссенциальный гипертония дип атала. Ягъни моның сәбәбен белмибез. Сәбәбе нәрсә өчен бу кешенең кан басымы югары. Сәбәпләрен без, Ринат әфәнде, рекламадан соң ачыкларга тырышырбыз. Хәерле кич, Таян ноктасы студиясында туры эфирда кан басымы, югары кан басымы турында әңгәмә безне дәвам итәбез. Әйтергә кирәк, бик катлаулы тема, тапшыруның беренче өлешендә без кан басымының нәрсә икәнен, аның кайчан югары, кайчан түбән булганлыгын һәм күпмедер дәрәҗәдә профилактика уза башлау яшьләрен билгеләп уздык. Ринат әфәнде әйтә башлаган иде сәбәпләре турында, югары булганда да аның сәбәпләрен эзләргә кирәк дип, ләкин сәбәпләр миңа калса бик күп булырга мөмкин. Нәтиҗәләренә килик, аның нәрсә белән тәмамланганына. Мурат әфәнде, югары кан басымы дигән вакытта иң беренче чиратта аның нәтиҗәсе инсульт миңа калса һәм бик күп очракларда шул инсульт белән тәмамлана торгандыр инде ул. Күпме йөрергә мөмкин кеше менә шушы гипертония дигән диагноз белән дип әйтик инде, инсультка барып терәлгәнче. Мин невролог буларак әйтеп китәсем килә, кан басымының югары булуы ул инсультка төп сәбәпләрнең берсе булып тора. Менә без беләбез, ике төрле була инсульт. Беренчесе менә баш миенә кан җигерү дигән форма инсульт, ул турыдан-туры шушы кан басымы югары булганнан килеп чыга торган авыру. Менә безгә хастаханәләргә киләләр күп кенә авырулар, шактый авырулар, яшь авырулар, алар мәшһүр баш миенә кан җигерү белән киләләр. Килгән вакытта 200-250 дә хәтта була аларның кан басымнары. Без сорыйбыз, иде үлчәгегез бармы, кан басымы күпме була, нормаль рәвештә дип. Күп кенә вакытларда алар шушы яшькә җитеп, 40-50 яшендә булсалар да, кан тамырларын бердә үлчәп караганнар юк. Бәлки кайчандыр булгандыр, военкоматка комиссия үткәндә, үзе белеп, үзе теләп үлчәгән кешеләр бик әз менә шушы категориядә авыруларны. Шул форсаттан файдаланып әйтәсем килә, менә күп кенә авырулар шушы инсульт булганда иләрендә көтеп яталар, үтерәле дип. Без менә шунда алтын минутларына, сәгатьләрне сарыф итәбез юкка. Бу вакытта без менә аларга тиешенчә эффектив рәвештә ярдәм күрсәтә алар идек. Менә нәрсә эшләргә? Менә кан басымы югары икән. Нинди беренче адымнар нинди булырга тиеш? Иң элек бәлки дарулар эчеп караргадыр. Әлбәттә, бу шарак беренче икән кешенең гомерендә. Бу кеше үлче икән, кан басымы югары, ул менә 140 әйтеп китләр, бу 140 тирәсенә генә булса, моны берничә көн
күзәтеп торырга мөмкин. Күзәргә була димәк. 140 мен әйтеп киттем, алдан 140 тирәсе генә булса. Чөнки факторлар бик күп. Кеше, мәсәлән, физик эшләп кайта икән, эмоциональ бер рәвештә кеше белән сөйләшә икән, күршесе белән, мәсәлән, или бер кеше белән эштән шулай эмоциональ рәвештә кайтса, бу давление күтәрергә может. Әгәр инде бу стабиль рәвештә шундый югары саннар күзәтелә икән, беренче чиракта бу авыру моны үзендә тапса, әлбәттә бара кирәк табибка. Менә әйтеп китләр инде сәбәпләре бик күп булырга мөмкин. Бу гипертонический болезньгә түгел, без әйтәбез, симптоматик гипертония бар. Бу кешедә мөмкин булырга бер төрле авыру, мәсәлән, эндокринология авыру, төрле җөрәк авырулары. Шушы сәбәпне төзәтеп, дәвалап, безнең кан басымын нормаль рәвештә китәргә мөмкин. Шуның өчен беренче чиратта табибка барып, хәтта минималь программа белән үтәргә кирәк тикшерү, аннан соң табиб белән сөйләшеп, нинди чараларга кирәген аның белән сөйләшеп, шушы табиб белән киңәшергә кирәк. Димәк, ул кан басымын төшерә торган дару дигән әйбер, ул чынлыкта бик дөрес әйбер түгел инде. Сәбәбе төрле булгач, дару да төрле булырга тиеш бит инде. Мен әйтеп киткәнчә менә була, безнең коллегам әйтте инде, эссенциальный гипертония була, ул гипертонический болезнь икенчеле. Бу чиракта без бөтен сәбәпләрне карап чыктык. Бу кешедә бу сәбәпләр юк. Без аны бүтәнчә дәвалый алмабыз. Шул чакта кешегә уже бирелә шушы давление контрольдә тота торган дарулар. Тагын бер игътибар итәсем килә бер мәсьәләгә. Күп кешеләр безнең шушы даруларны кабул итәләр. Алар карыйлар, бу давлениене төшә торган дару дип. Монара карага кирәк икенче жактан, бу давление контрольдә тота торган дарулар. Бу даруны мин эчмәсәм, давление күтәрелә дип. Алар күбесе давление белән үчиләр. Минем давление бүген нормаль әле, бүген эчеп тормыйм. Даруларның постоянно һаман бер концентрация булырга тиеш канда, шул чиракта гына без эффективный лечение алып бара алабыз. Теге давление күтәрелгәч кенә эчә торган дарулар түгел. Икенче момент, бу әгәр кешегә шундый диагноз куела икән, гипертонический болезнь дип, бу гомер буена эчә торган дарулар. Мөмкин там кайсыдыр вакыт узгач дозаны төшерергә, күтәрергә, яки икенче группа препаратлар бу кешегә бергә. Һәрбер кеше бергә тиеш гомер буе эчә торган бу дарулар. Давление контрольдә тота торган дару, давление эчә торган түгел, именно давление контрольдә тота торган дарулар бар. Айдар, менә диспансеризация турында да сөйләшик. Әле диспансеризация вакытында гипертония еш ачыкланамы кешедә? Инде Сирина Әлфировна безнең әйтеп китте. Шуннан да диспансерлаштыру ул безгә мөмкинлек бирә кешене ничек тә булса поликлиника шартларына китереп, аны тикшерү. Менә бүтән кунаклар бүген төп мәсьәлә ул нидән гыйбарәт? Ул кешенең ваемсызлыгы. Менә без инде һәрвакыт сөйләп киләбез, аңлатып киләбез, диспансерлаштыруга килергә кирәк. 40 яшьтән соң ул ел сайын үткәрелә, төрле тикшерүләр генә үзгәрергә мөмкин. Ләкин кешенең менә салкын каравы, ваемсызлыгы аркасында әлбәттә бүгенге көндә андый мөрәҗәгать итүчеләр күп түгел. Алар соннар уртача, ләкин менә бу тапшыруга әзерләнер алдыннан әзерләнгән вакытта елдан ел менә шушы артериаль гипертония диагнозы түгел куелган кешеләрнең артуы күзәтелә. Әлбәттә бу теге бию авыру булырга мөмкин, башка төрле авырулар булырга мөмкин. Менә бу кан басымының югары күрсәткечләренә китерә торган чирләр. Ләкин менә бу кан басымының кызык өчен булса да, менә барлык тамашачыларга әйтер идем, кызык өчен булса да, үзегезнең өегездә сыйфатлы тонометр тотарга кирәк. Һәм кызык өчен булса да, иртә белән уянгач, көндез эшләгәннән соң, һәм кич белән кызык өчен менә бер атна дәвамында кан басымыгызны үлчәсәгез, һичшиксез бу соннар сезне мохтыру дип әйтеп булмас инде, ләкин аптырашта калдырачак. Чыннан да алар төрле. Миңа ике кеше сорау бирә монда, кулакка режиссерлар сыйфатлы нинди ул? Сыйфатлы мин исемнәрен бит әйтә алмыйм, ләкин менә кеше ялгыз яши икән, бу очракта без электрон тонометр дип әйтәбез. Бу бер. Икенчедән, менә табибка мөрәҗәгать иткән вакытта без инде механик рәвештә эшли торган тонометр. Син әйт, менә 5000 тирәсен алып. 5000 плюс-минус арзанрак та булырга мөмкин. 2000 ярым, 3000 бигрәк тә яхшы. Менә Япониядә җитештерелгән автоматик тонометрлар, ләкин алар теге беләзеккә килә торган түгел, ә чыннан да яхшы итеп эшли торган
уттан эшли торган, батарейкадан түгел. Без ни өчен шулай мәгънә теге җентекләп әйтәм, чөнки хәзер иләрдә дөресен әйткәндә, әмма үлчи белмиләр. Кайсы вакытта ничек үлчәргә кирәк? Дөрес итеп кан басымын. Менә мин бераз гына өстәп китәм әле. Сөйли башлаган идем. Сәбәбе турында. Ике өлешкә бүлик дидем. Беренчесе 95% менә кан басымының югары булуының 95% эссенциальный дип атала. Ягъни аның сәбәбе юк. Әмма дә ул сәбәбе юк дигәчтән гел табиблар бер нәрсә дә белми икән дигән сүз түгел. Шуңа күрә беренче урында монда тора генетика. Ягъни, әгәр дә баланың әнисе ягыннан әбисе, бабасы кан басымының югары булуы белән авырый икән, ул баланың шушы югары кан басымы белән авыруы 35-40% булырга мөмкин. Әгәр дә әтисе дә, әнисе дә шушы авыру белән авырыйлар икән, бу процент 70-80%-ка күтәрелә. Менә 100 кешенең әтисе дә, әнисе авырый икән, шул 100 кешедән 70-80 бала туган, алар уже потенциально авыру булып туалар. Нәселдәнлек дигән сүз. Менә бусы генетика. Кызганычка каршы без аңа әле керә алмыйбыз. Без әле аңа нинди дә булса югымсы ясый алмыйбыз. Аннары соң шулай ук не булып тора? Причина. Сәбәп булып тора. Туган вакытта кешенең кайсыдыр бер органында нинди дә булса врожденный патология булырга мөмкин. Бүйре, шулык йөрәге. Булар инде 5% кына. 5%. Бу саталарның симптоматический гипертония дип. Ягъни моның сәбәбе давлениедә түгел, менә бу органның әгәр дә шул бүйрәдән инде дә булса авыру булгачтан шул бүйрәнең авыруын бетсә, давлениедә нормальлаша. Менә шушы. Оннан сез миңа ничек дөрес итеп үлчәргә кирәк? Менә мин авыруларны кабул иткән вакытта күбесе бит инде баш авырта, ничектер шулай әйтәм. Сезнең давлениегыз ничек? Минем давление әйбәт. Ну, ничә соң сезнең давление? Юк, белмим мин аны. Ну, шулай да 120-гә 80дер. Әйтәм, ул космонавтлар кебек инде алыша. Чөнки менә хәзер әйтеп кителде бит, төрле бар аппаратлар. Полуавтомат бар, автомат бар. Иң дөресе аның элегрәк аппарат реворучий дип аталады, ортутлы. Хәзер ул чыкмый, аны инде табиблар гына аның ул аппарат белән эшлиләр. Шуңа да карамастан, бүгенге аппаратлар алар относительно дөрес күрсәтәләр. Кан басымын үлчәр өчен иң башта теге жүгереп килеп тиз генә үлчәү дөрес түгел. Башта кан басымын үлчәр алдыннан утырып бер 4-5 минут ял итәргә кирәк. Аннары соң үлчәргә кирәк. Әгәр дә хәтта дөрес яхшы күрсәтсә дә, тагын 1-2 минуттан тагын бер тапкыр үлчәргә кирәк. Әгәр дә инде менә шу ике үлчәү арасында күрсәткеч 5 мм ртутного столбадан артыграк булса, яңадан тагын үлчәргә кирәк. Менә шушы ике үлчәү арасында 5 мм-дан артмаса, ул вакытта менә шуны алырга кирәк без кешенең кан басымының менә шушы цифрда икәнен. Ренат әфәнде, гафу, вакыт барыбер дә күпчелек кеше иманым камил. Менә ул каты чәй турында мин юкка гына әйтмәдем. Төшкән ахрысы каты чәй эчим әле, бу даруымны эчеп куйым әле, әби шуны эчәдер. Менә шул дәрәҗәдә эш итә кан басымы белән. Һәм шул ук шәраб, настойка, башка төрле спиртлы эчемлекләр, менә шуны эчеп торсаң, менә шушы бальзамнарны кабып торсам, нормаль гына булырга тиеш дигән әйберләр дөресме, юкмы? Юк, дөрес түгел. Ни өчен? Файдасы бар бит инде, сизелә бит инде. Кан йөгереп киткән шикелле була. Әйе, безнең бар бит инде беренчел профилактика һәм икенчел профилактика. Вот коллегаларыбыз әйтеп үтүенчә, бигрәк тә беренчел профилактика булганда авыруларны булдырмый калуга игътибар итәргә кирәк. Аның булганчы, аны булдырмый калуга игътибар итәргә кирәк. Менә бу бер профилактика булып тормыймы соң инде, бер бокал шәраб? Юк. Кызганыч. Беренчел профилактикага безнең физик активлыкны арттырырга кирәк, темеке тартуны тыерга, алкогольле эчемлекләрне тыерга, тозны 5 граммнан да артык кулланмаска.
Дөрес туклану иң беренче чиратта тора безнең. Туклануда калий, магний, кальций элементлары булырга тиеш. Югары холестерин, атеросклероз төерчекләре гипертониягә китерә. Йокыны кимендә 8-9 сәгать булырга тиеш. Төнге Булар инде аңлашыла. Буларны инде һәрбер үтүктән сөйләп торалар. Аллага шөкер, бу яктан инде хәзерге заманның файдасы бар. Җәмәгать аңлагансыздыр. Сыйфатлы тонометр, дөрес яшәү рәвеше һәм гел игътибар биреп кан басымын үлчәп тору зарур. Исән сау булып, таяныр нукта һәр вакыт бар, шунтмагыз. Рәхмәт, битеп тә китте.